Менә кырмыскалар, мен кич сайынында килгән чакта кырмыскалар эшләп йөри. Мен аны Астрхан шәһәреннән без авылга барган идек. Бер шуннан кайтканда күрдем дә шул җирдә эшләп йөриләр. Мен шунда сорау биргән идем. Аларда партком, правком, комсомол юк, алар эшлиләр. Кем аларны эшләтә? Безнең Советлар Союзында, мәсәлән, шул правком квадры, шул редакциядә ул, мәсәлән, безнең хукукны сакларга тиеш, безне якларга тиеш, а ул правком җитәкче кемне тәкъдим итә, шуны сайлыйлар, ул безнең башыбызны ашый. Теге худграф дигән, художественно-графический факультет, мәсәлән, шунда бер булды сакаллы бер мөгаллим. Ул аны никтер шул ашадылар инде, ул шул Астана элек Целиноград исемен алып барган чакта шунда шул яктан булды. Шунда китте ул. Истә тотадыр әле. Алонцов дигән рәссам, укытучы мөгаллим. Шуны инде җитәкчеләр эштән төртмәгәннәр, а профсоюз төрткән. Ул шунда миңа бер анекдот, мәкаль, мазак сөйләгән иде. Чит илгә әле диңгездә йөреп, чит илдә бер утрауга барган, ләккән кешеләр анда шул кабилә, кыргый халык кабиләсе, шулар буларны инде утка, агачка бәйләп, утта пешереп ашыйсы килгәннәр. Бу аларга сорау биргән. Сездә партком бармы? Юк дигәннәр. Правком бармы? Юк дигәннәр. Ә ник сез бер-берегезне ашыйсыз дип әйткән. Шул бик шундый кызык мәкаль, мазак. Ул шуны миңа сөйләгән иде. Шул менә бездә, мәсәлән, редакциядә үзе баш мөхәррир, үзе кайсы вакытта никтер ул теге арып талып, шундый сәбәптәме бик безне артык кайсы вакытта кысмыйдыр, ә менә инде ул профсоюз җитәкчесе, ул безгә бәйләнә иде. Ул безне якларга тиеш. Ул менә кануннар буенча шулай көйләнгән, эшләнгән. Ул мәсәлән җитәкче безне әгәр дә кыса башласа, ул профсоюз җитәкчесе безне якларга тиеш. Чит илләрдә, мәсәлән, шул Америкамы, кайдамы, независимый, ягъни мустақил профсоюз, ул менә яклый, мәсәлән. Ә бездә кызганычка каршы ул безне ашыйдыр. Ул Советлар Союзында булган хәл, кеше акча түләп торды ай сайын хезмәт хакыннан, шуны анда түрәләр шул акчага ял итеп йөрделәр, диңгезләргә барып, ә эшчеләр түләп бардылар. Шулай. Әле аны Ильф Петровның шундый мазак китабында укый аласыз. Член профсоюзымы дип, алтын бузау шул нәрсә дип әйтәләр инде. Шул язмасын шунда бар иде, китабында бар шунда. Сез профсоюз агзасымы? Әйе дип алдап китәләр. Чөнки сыраны тик профсоюз агзаларына гына тик саталар икән. Менә шундый хәл булган. Башта Советлар Союзы ул теге партияга ярдәм булсын, җитәкчеләргә ярдәм, халыкны куллыкта бераз эшләгән халыкны куллыкта тотырга дип. Мәсәлән, ул кешене әле беләсездер, бәлки, комедия бар, «Зигзаг удачи» дигән. Шунда бит ул бит җитәкче шул лотереядан, облигациядан откан 10 мең акча ул вакытта, 60-нчы елдамы, әллә кайсы елда инде бик күп акча аткан. Әллә 61-нче, әйе, шунда бик зур акча, ул әллә 70 сумга эшләп биргән. Шунда бит җитәкчесе бит аны
бәйләнмәде, профсоюз җыелыш оештырып, шунда аның шул кешенең башын ашый башладылар. Шуңа күрә бездә дә шул безне башыбызны ашый. Ул баш ашаган тәмле инде. Менә сарык башын мәсәлән пешереп ашап карагыз, нинди тәмле ул мәсәлән. Мие бигрәк тәмле. Менә булар да шул миен ашадылар эшләгән кешеләрнең. Аны инде формация дип атыйлар. Элек социалистик формация булды, соңдан капиталистик. Хәзер инде ул профсоюз дигәндә, минемчә ул инде аның теге эше сүрелде. Шуңа күрә әйтеп булмый инде. Алар менә, шунда да бар. Мин узып бардым, менә зур фабрикаларда, фабрика ди төркчә инде, заводта мәсәлән баралар, хатта хаман эшләп яталар икән. Анда эленеп торадыр шул чүпрәк профсоюзлар коммунизм мәктәбе дип. Мәктәпләре әйе. Профсоюз имеш коммунизм мәктәбе дип. Анда коммунизмга нәрсә, нинди яктан мәктәп булган аңламадым. Шул шакта безне менә гел шулда шукырга яраталдыр. Шул профсоюз җитәкче яклы буладыр, шул тарафына, шул җитәкче тарафыннан килеп безне шукып ятадыр игел. Менә шундый тормыш булды эштә, хатта тагы нәрсә әйтәсе килә. Мин аны кыска дип уйлардым, инде кыскалары итеп ясарга. Чөнки кеше ошамаса 20 минут карап тормый. Монда ул 5 минутка аның инде вакыты җитә, ул шуңа күрә тыңлый да, кайсы вакытта канагат була. Шуңа күрә мин инде кыскарак ясарга уйладым. Менә шу профсоюз хакында. Шун белән тамамлыйбыз.